Журналист каләме кәгазь өстеннән йөгерә. Чөнки аның кешеләргә ул гына әйтә алган кадерле сүзләре бар. Коры фикерләр белән генә түгел, шулар янына хис, тойгы да өстәп эшли ул моны. Менә ни өчен аның сүзе бик күпкә үтемлерәк була. Журналистның каләмен бары тик игелекле фикерләр, тойгылар гына бетерсә, бүгенгебез, киләчәгебез имин, матур булыр. Сүзне инде хәзер сезгә бирәбез. Җитә, җитә. Бик матур мәктәпләрдә үстек, мәктәбебезне күрдек. Безгә менә мондый матур мәктәпләр җитмәсә дә, безнең Керәнне мәктәбе бик күңелгә яткан, күркәм мәктәп иде. Без аны бик ярата идек. Гафу итегез, мин теге сөйләргә өйрәнмәгән, мин язарга гына өйрәнгән. Миңа бик күп язарга туры килде, сөйләргә бик аз туры килде миңа. Безнең мәктәбебез бик җылы, бик матур, укытучыларыбыз бик әйбәт иде безнең. Вакытта дөрес тормышлар белән без укыган вакытларда бик әйбәт түгел иде. Теге аш булмасак та, ул хәле теге икмәккә җитмәсәк тә, менә бер менә Хрущев заманында шикәрләр булган инде, без бик шикәргә эләктек инде. Ну, шулай да безнең теге күңелебез бик кер бала, бик кер балалар иде. Без бик укыдык инде, бик укырга яраттым мин үзем. Мин безнең ул вакытта менә газета журналларны хәзер өйдә күп-күп итеп алдыралар иде. Безнең өйдә дә газета журналларны күп итеп алдыралар. Һәм мин бер Яшь ленинчы, ул вакытта Яшь ленинчы газетасы чыга иде. Яшь ленинчы дигән газетаны, Ялкын журналларын һәм аннан соң әти үзенә дип алдырган Социалистик Татарстан газетларын бер хәлен дә калдырмый укып чыгып укып бара дип. Аның өстенә Китапханәдән бөтен китапларны алып укып барадыр инде, укый белми инде. Шулай да менә кешенең һәр кешенең үз максаты була. Минем дә максатым булгандыр инде. Минем унынчы класс бетергәндә, ник бу мәктәп бездә икән, ник укыйсы, тагын тагын укыйсы түгел икән дигән уй килә диде башыма. Ну, мин инде мәктәпне тәмамлап кайттым. Әни әйтә, мин дә мин мәктәп укыйм. Әни әйтә, нәрсә белән укыйсың инде, ди. Тормышлар бит инде әйбәт түгел. Шуннан соң мин уйладым инде, әйдә дөрестән дә утырып уйладым инде. Дөрестән дә миндә менә председатель балалар укый. Алар бит акчага эшли. Безнең әниләр проектка эшләгән кешеләр инде. Укытучы балалар укый. Алар акчага эшләгән кешеләр. Аларның кием-салымнары бик матур. Мин бит алар янында бит кием-салым түгел. Шуннан соң эшкә кереп, Биш ел эшләп, яңадан көндезге бүлек укырга кердем. Шуннан укыдым да, Аллага шөкер, тәмамладым инде. Аннары менә хәзер инде менә 20, 40 еллык минем журналистлык стажым бар. 26 ел Мәдәният җомга газетының беренче көнне ачылган көннәреннән, беренче көннәреннән шунда эшли башлаган идем. Менә хәзер 26 ел шушы газетта эшлим һаман да инде. Бик күп журналист буларак бик күп йөрдем, бик күп күрдем. Һәм аннары тагын шуны әйтәсем килә, журналист хезмәте ул бик авыр хезмәт. Менә Альфред Мөхәммәтдинов дигән Бизнес онлайн дигән электрон газета эшләүче журналист бар. Ул менә радиода да эшләде. Телевидениедә эшләде, газетада эшләде. Ул әйтә, менә иң журналистның иң рәхәт эше, иң рәхәт эш журналист өчен радио ди. Иң күңелле эш журналист өчен телевидение ди. Ә менә иң авыры ди газета ди. Менә шушы авыр хезмәттә эшләп гомер буе, гомер буе гомеремне эшләп үткәрергә туры килде инде. Аллага шөкер, мин эшемне бик яратып башкардым. Һәм шушы яратып башкарган эшем өчен бик сөенәм, бик күңелемне, күңелемнән бик канәгать калдым инде. Аннан соң менә монда Керән мәктәбе турында әйттеләр инде. Анда өстендә менә минем китапханәмдә бер китап бар, Кеше китә җыр кала дигән. Анда анда Мөхәммәт Мәһдиев үз кулы белән минем яшьлек еллары узган узган Керәнне кызына дип язган. Ул безнең әти белән аралашып яши йөри барыбер. Әти аның Казанга баргач читтә күрешәләр иде. Ул менә аннан соң әти безнең Шәүкәт Биктимиров белән Шәүкәт Биктимиров белән бергә армиядә хезмәт иткән. Шәүкәт Биктимиров белән дә аралаша ди. Алар белән шулай сөйләшкәннәр инде. Менә Кыяметдинның кызы. бәйрәм иттек. Алар теге бер үзара шатлык бүлешкән кебек бүлешкәннәр инде. Мөхәммәт Мөхәммәт абыйның китапларында керәнле бик күп кергән. Аның менә шушы Керәнлегә юллама алып Керәнлегә төшеш барышлый, аңа бер карт карт очраган инде. Кая барасың, энем, дигән, менә Керәнлегә эшкә җибәрделәр, дигән. Юньле җиргә эләккәнсең, энем, Керәнлеләр юньле халык, дигән. Шуннан соң аны Ркаимә абысына кабат фатирга керткәннәр. Сез аны бәлки укыгансыздыр, беләсездер бәлки. Шуннан соң моңа, ул бит инде менә әйтеп киттеләр, шундый икмәкле булган дип, моңа шундый зур бер Икмәк белән бер йомарлам май китереп биргәннәр. Ул шаккаткан, ул бит инде Швециядә ачлы-туклы яшәгән бала бит инде ул, ул елларда. Бездә Самат Шакир укыткан безнең мәктәптә. Аннары безнең мәктәпне бик күп күренекле кешеләр тәмамлаган. Менә Чиле авылында инде ул, Чилеләр безнең мәктәптә, мәктәбендә укыдылар. Венера Хәсәновна Гәрәева дигән Татарстанның халык артисты бар. Ул гомер буе Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә хореограф булып эшләде. 50-60 елга якын аның стажы бар, ул быел гына үлде ул. Менә ул безнең Керәнне мәктәбендә укыган. Аның әнисе Мәгъдүрә Рәхмәтуллина Минзәлә театрының артисты, Татарстанның атказанган артисты ул. Ул да безнең Керәнне мәктәбендә укыган. Менә Мадьярабыз халык рәссам иде. Менә Әнәс, менә безнең Керәнне мәктәбен укыган полковниклар бар. Менә монда китап кайттым, бер аның берәвенә ул. Мөдәррис Сәйфетдинов дигән музыкант Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, музыкант ул. Бәлки мичәндә чыгыш ясаган да бар дип әйткәне бар. Уен, музыка уен кораллары ясый ул, халык уен коралларын ясый. Барысы да безнең Керәнне мәктәбендә укыган кешеләр алар. Сезнең менә шушындый матур мәктәпләрегезгә дә укуыгызга миңа бик, мин бик сөендем. Монда бөтен сезнең өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Һәм менә сезнең, сезнең мин монда балалар укыганын да күреп сөендем. Сезгә бик күп гәзитләр кайттым, менә гәзитләрне алырсыз. Һәм менә мәктәпнең китапханәсенә Шушы Саба ягы көрәше дигән китапны бүләк итәм. Аны менә бу як, шушы безнең якларның егетләре дә тора-бара, тора-бара көрәшчеләр булып үссеннәр, спорт белән шөгыльләнсеннәр дип телим. Аннары менә кеше әгәр дә тели икән, үзенең теләгенә барыбер ирешә. Мин бераз улым турында да сөйләп үтим әле. Минем улым алтынчы класстан физик, физик булам дип үсте. Һә, шуннан моның инде егып йөрергә кирәк. Егып йөрер алдыннан бу елларда инде моның бик көчле математик, физик икән дигән даны чыккан иде мәктәптә. Һә, ул егып йөрергә кереп утырды. Сезгә теге бер сабак булсын дип сөйлим сезгә. Шулай булмагыз дип. Шуннан Егетләргә кереп утырганда, математиклар моңа атка тотынчыган вариантлары туры килгән, вариантлар бик сирәк туры килә ди. Кыз инде бер кыз моннан күчерергә сорый икән инде. Бу бөтен чыгары инде кызга барып биреп күчерткән. Ну, сыруларны өлгермәгән инде кыз күчереп. Шуннан соң баллар куя башладылар, инде кайтарып карыйбыз, баллар юк моңа. Кереп карыйбыз, балалар юк. Бармый икән, улым мәктәпкә барып кайт, балалар әйткәнне менә шулай күчерткәнсең, дигәннәр. Ну, минем мәктәп моның өчен бик тырышты инде, йөрде. Яхшы, яхшы характеристикалар язды министрлыкка, балны кайтардылар инде, керде. Менә Аллага шөкер, хәзер шул физика фәннәре кандидаты булды. Безнең Керәнледән физика фәннәре кандидаты булды, чыккан дип әйтергә була. Юк, асылташлар түгел. Бәясен бернәрсә белән дә үлчәп булмый торган, еллар үткән саен әһәмияте арта барган бу кыйммәтле хәзинә, ул сәнгать, рәсем сәнгате. Хәзер инде сүзне сезгә бирәбез, Мадьяр әфәнде. Үзегез белән якыннанрак таныштырып, эшчәнлегегез белән таныштырып үтегез әле. Микрофон астына Мин безнең мәктәпкә килеп кергәч шаккаттым. Мин әйтәм, бу кешеләр мәктәп соң, авыл мәктәбе соң. Мондый матур ашханәләр бар. Мондый матур итеп киенгән шәһәрдә дә шулай киенәләр. Ким түгел шәһәрдә. Без укыганда, мәктәптә укыганда, мәктәбендә ямаулы бишмәт киеп йөри торган идек, ямаулы чалбарлар киеп йөриләр, мондый формалар юк иде сезнең шикелле. Аннары ашханәләр юк иде, буфетлар юк иде. Тәнәфес вакытында хәтерлим, озын тәнәфес буладыр инде. Йөгереп кенә өйгә кайтасың да, Шул тәнәфестә өлгерим дип дәрескә 15 минут була бит инде ул. Каерып бер кисәк ипине кисеп аласың да ипине, шуны ашый-ашый кире чабасың мәктәпкә. Менә шул ашханә була инде. Шунда өлгерсәң, өлгермәсәң юк инде. Көне буе икегә хәтле дәрестә утырасың, ач килеш шулай, ашамыйча. Менә шундый заманнар иде. Укыганда, ну, күңелле иде барыбер. Укыдык, тырыштык инде. Укытучылар бик әйбәт иде, әйбәт укытучылар булды. Мәктәпнең бөтен матурлыгы аның укучылары нинди була, укытучылардан тора. Менә безнең мәктәп шундый бик әйбәт укытучылар булды. Менә Сара апа бар иде, хәтерлим, менә истә калган Сара апа безнең. Безне сәнгатькә алып кергән шул Сара апа булды. Безгә спектакльләр өйрәтеп, концертлар куйдырып, шулай йөри идек. Төрле авыллар буенча бергә өйрәнә идек тә, авыллар буенча концертлар куеп йөри идек, бушка инде. Менә шул сеңеп калган күңелдә. Менә шулай итеп мин шул аркылы белән сәнгать. Аннары сеңгән сулар чыгаралар иде безнең заманда. Хәзер чыгарасыңмы, юкмы, белмим. Стена газеты чыгаралар иде. Шунда рәсемнәр ясыйм инде. Менә шунда рәсемнәр ясарым, портретлар теге ниләрнең безнең инде язучыларның портретларын ясыйлар дип шунда әйтәләр иде. Ой, сиңа рәссам булырга кирәк, художник булырга кирәк дип. Менә шуннан менә кереп киткән. Ләкин иң менә мин инде Керәнне мәктәбен бетердем дә, сигезьеллык мәктәбен Шәмәрдәндә укыдым, урта мәктәп юк иде. Аннары инде Шәмәрдәнне бетергәч, Иске Мичәнгә кайттым. Сезнең авылда, Иске Мичәндә клуб мөдире булып эшләдем 66 нчы, 67 нче елларда. Сезнең әбиләр, бабайлар инде алар минем яшьтәге, алар бәлки беләләрдер. Мадияр абый менә килде дип әйтсәгез, Мине бәләдер Иске Мичәндә. Бик яраттым бу авылны. Иске Мичән авылын, кешеләрен яраттым бик. Иске Мичән авылы белән Керәнне авыл кешеләре аерылып тора. Алар икенче, ничектер. Мин әйтер идем, Иске Мичән авылы кешеләре ягымлырак миңа күренде, Керәннеләргә караганда. Бездә катырак кешеләр. Эшчән кешеләр, тырыш кешеләр, но катырак. Ә монда ничектер менә шундый истә булып калган күңел. Аннары бик шук кызлар иде. Шук кызлар иде Иске Мичәндә. Алар белән инде концертлар өйрәнеп, мәктәп балалары белән концертлар өйрәнеп, шулай итеп йөрдек авылларда. Менә мин елдан артык эшләдем. Менә гомер буе шушы бер ел эшләгән Иске Мичән авылы клубындагы истәлекләр гомер буена миңа калды. Менә. Картина. Әйе. Клублар язган картина. Әйе, аннары инде хәтерлим, клубка Казанга барып, теге киндерләр сатып алып, краскалар сатып алып, клубка артына шундый бер ни табигать күренеше ясадым. Шулай итеп, сәхнәгә инде. Шул истә калган менә. Бик яраттылар инде аны. Әйтәм ич, менә бик яраттым һәм хәл дә әле истә тора. Менә шушы эшләгән вакытлар. Аннары инде менә шушы авылдан соң кереп Казан художество мәктәбенә укырга кердем, сәнгать мәктәбенә. Армиядә булдым. Аннары җибәрделәр мине Чаллыга. Чаллыда менә уже 40 ел буена эшләдем. Беренче сәнгать мәктәбендә мин укытучы. Сәнгать мәктәбендә укыттым, 40 ел буена балаларга рәсем сәнгатен өйрәттем инде. Булып чыга. Ну, укытучы булып чыга. Менә гомердә уйламаган идем, мин укытучы булып китәрмен дип. Укытучы, и моннан соң инде рәссам да булып киттем инде. Укытучы иҗатка кереп киттем, шуның рәсем сәнгате аркылы. Бик күп илләрдә йөрергә туры килде. Рәссамнар, художниклар, алар шундый кешеләр, күргәзмәләр белән төрле илләрдә йөриләр. Менә иң кызыгы шул инде. Төрле кешеләр белән очрашалар шул вакытта. Төркиядә, Анкарада күргәзмәләр ясадык, Истанбулда күргәзмәләр ясадык, Казахстанда, Казахстанда булдык, Уральскида ике мәртәбә Тукай, Тукай яшәгән шәһәр Уральский, беләсез, Җаек аталган элек. Бик матур шундый. Казах балалары белән очрашып анда мастер-класслар үткәреп, күргәзмәләр ясап. Менә кая барсаң да, аннары бөтен республикаларда йөреп чыктык. Күргәзмәләр белән безнең бөтен республикаларда менә бу. Ну, Уфада, анда булдык, Саранскида, Йошкар-Олада, Ижевскида, Нефтекамскида, ну, кайсы, бөтен шәһәрләрдә йөреп чыктык шулай итеп. Менә шулай йөзгән, йөргән саен, кеше менә йөргән саен күзе күбрәк ачыла икән. Менә син карыйсың, башка халык ничек, безнең халык ничек, безнең татарлар ничек, башка халыклар ничек. Менә шунда күз күбрәк ачыла. Күпне аңлый башлыйсың, күпне күрә башлыйсың. Менә минем истә калган, кая барсам да, кая барсам да, менә без кайларда да булмадык, бөтен җирдә. Бөтен җирдә татарны, татар кешеләрен ихтирам итәләр. Бөтен җирдә менә мактап әйтәләр. Яхшы халык, тырыш халык, и булышчан халык диләр. Менә алар яшиләр Казахстанда. Алар булышалар, алар, аларга да менә, алар бик шуның өчен ихтирам итәләр аларны, казак, казаклар менә булдык без. Менә бөтен җирдә шундый сүз әйттеләр. Шуңа күрә мин менә шулай йөри-йөри минем горурлыгым, мин татар икән дигән горурлыгым тагы да артты. Күрә, күрә, күрә менә шулай йөргәч. Менә шундый истәлекләр белән инде тора-бара шулай итеп гомер үтеп киткән, 72 яшь тә җиткән. Бик үтә икән тормыш, тиз үтә икән, дөресен әйткәндә. Мин инде менә бу туган якка ничектер гел кайтырга телим. Бер елны кайтып, клубка эшләр алып кайттым. Бер бүләк иттем инде, 20 гә якын эш. Ну, клубка куярга урыны юк. Урыны юк эшләрне. Күрсәтәсе килә. Безнең балалар сәнгатьне дә күрсеннәр, рәсем сәнгатен дә күреп үссеннәр дип. Алар бит күрмиләр аны. Шуңа күрә мин уйладым, минемчә, мин әйтәм, авылларда менә картиналар галереясы төзергә кирәк, зур авылларда. Хәтта бер районның бер авылында картина галереясы булса балалар өчен, аны күреп үссәләр, рәсемнәрне, алар икенче булып үсәрләр иде. Җырны без беләбез, калганнарын беләбез, бии беләбез, берни беләбез. Но сәнгатьне әзрәк, рәсем әзрәк. Юк күрсәтерлек. Шуңа күрә инде менә соңгы вакытта без рәссамнар белән бергә, инде укучыларым алар минем бакчада, бик күп укучыларым рәссамнар, рәссамнар. Шулар белән авылларда, районнарда картиналар галереясы ачып йөрибез. Зур авылларда, урта мәктәп булган авылларда. Күрсеннәр балалар, үссеннәр дип, үз Сәнгать белеме булсын аларның дип. Менә, менә Саба районында минем теләк бар, берәр авылда, бәлки сезнең авылда да булыр, белмим ничек булып чыгар, үзе, бәлки үземнең авылда булыр әнә, картиналар галереясы ачарга исәп бар, менә шундый. Без инде җыябыз рәссамнардан 60-70 эш, картиналар инде 60-70, бушка бүләк итәбез, эләбез и шуларга калдырабыз гомер-гомергә аны бүләк итеп инде. Менә була үзенең галереясы. Балалар үсә тора, карый торалар, халык та күрә белә, аннары инде менә икенче кешеләр булып салабыз. Менә мин, без бит инде йөрибез, Аргасыз күреп торам. Хәзер менә Әнәс абый җырлый, бии. Күңелегезне сразу ачар, яме? Хәзер мин бергә. Әнәс абый әнә җырлый, бии, ул сөйләми, җырлый, бии. Шуңа күрә инде без йөрибез, татар бит барган җирдә күчтәнәч алып бара, шулай бит бөтен җиргә. Менә бездә инде әзрәк күчтәнәч алып бара. Мин аңладым. Менә бу.